Татарстан Дәүләт Советы депутаты Рияз Камаров зәйлеләрнең сорау гызырларын тыңлый. Депутат буларак үз проблемалары белән килгән сайлаучыларны аның икенче тапкыр кабул итүе, урыннардагы мәсьәләләрне чишүдә ярдәм итүен сорап аңа шактый кеше мөрәҗәгать итте. Зәйдә яшәүче пенсионер ханым укытучы булып хезмәт куючы кызының соравын җиткерде. Ипотека буенча алынган фатирда яшәүче балалары инде озак вакыт кайнар судан файдалана алмауларын әйтте. Ипотечный дом 14 лет живет. И все время я только один вопрос слышу, не вопрос, а проблему. Теплообменник, теплообменник, теплообменник. Нет горячей воды. Депутат сорау гызырларының уңай хәл ителәчәгенә ышандырды. Шәхси сораулар буенча кабул итүдән соң ул 6нчы мәктәптә булды. Чөнки 2007 елдан бирле ул әлеге мәктәпне үз шефлыгында тута. На протяжении, наверное, 20 лет где-то примерно, да, вот 6-я школа является нашей подшефной школой. Да. За эти годы вложено очень много средств на капитальный ремонт, на материально-техническое обеспечение. Быел мәктәпнең урам ягы коймаларын алыштырганнар. Иң күп укучы мәктәптә террорга каршы саклык чараларының яхшы куелуы бик мөһим. Биредә эш 90% башкарылган. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре.